Чувашия Республикасы Батыр районы 1 номерлы Шыгырдан урта мәктәбенең 5 А сыйныфы укучысы Багманова Камилә. Асия Кырбангалиева. Кезге урман. Кезге урман бигрәк матур, гаҗәп ямьле, ягымлы. Кезге муллык урап алган, бизи туган ягымны. Бу güzellik дөньясына карап тордым, таң калып. Каршылый усак иңенә, чуар шәльяулык салып. Имән тагы да мәхәббәт, сылу зифа, ак каен. Киязлеген гел арттыра, купшы юкә көн сайын. Җир өстенә түшәлгәннәр, алтын көмеш тәңкәләр. Үрмәкүчләр үреп куйган, җиттән нечкә ятмәләр. Әбиләр чагы булгач, һава саф, балдай татлы. Табигать үзе тудырган бу илаһи тынчыкны.